أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгін Құяш байғанасы Мұхаррам айының 9-шы күні кірді. Һәм ертеге Құяш байғанасы кірəcек 10-шы күні. Менә шу турында безгә кыскача гына хәбәрләр җиткерәсе килә, мөһим хәбәрләрне. Мұхаррам айы 4 изге айның берсе. Бу айлар изге дип билгеләнгән Аллаһ Тәгалә тарафыннан һәм Коръәндә алар китерелә, Тәүбә сүрәсендә мисал өчен китерелә бу турыда. Һәм бу айларда әгәр дә адәм баласы кыла икән изге гамәлләр, Аллаһ Тәгалә тарафыннан аның саваплары да артырылачак. Әгәр дә хаталар кылабыз икән, гөнаһлар кылабыз икән, аларның җәзалары да артыграк булачак бу изге айда. Чөнки Аллаһ Тәгалә билгеләгән байларны изге дип кушкан, изге гамәлләр кылырга, дөрес юлдан барырга, хатлардан читләшергә. Ә без аны тыңламыйча, бу эшләрне кирәкмәгән нәрсә кирәкләрне эшләмәсәк, Аллаһ Тәгалә әлбәттә яратмаячак бу безнең гамәлләребезне, шуңа аның җәзасы да артачак. Икенче яктан, бу айда мөмкинчелек бар күбрәк саваплар җыеп калырга. Һәм шул көннәрнең иң зур көннәрнең берсе Мөхәррәм айының 10-нчы көне, Ашура көне. Бу мөселманнар өчен зур көн. 10-нчы көн дигән 10 сүзеннән алынган Ашура. Бу көнне без нәрсә эшләргә тиешсең? Гомумән тырышырга була, гади рәвештә нинди булдырасың шундый күбрәк изге гамәлләр кылырга. Ә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтеп калдырган безгә иң изге гамәлләрнең берсе бу көнне кылына торган, ул инде ураза тоту. Ашура көне уразасы. Бу көнне яһүдиләр тота торган булган уразалар 10-нчы көнне, Ашура көнендә Мөхәррәм аен тота торган булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Мәдинә шәһәрен Ясриб шәһәренә күчкәч, шуңа игътибар иткән. Алар тотканнар шушы көнне ураза. Һәм алар аны аңлатканнар инде бу көнне Муса алейһиссәлам Аллаһ Тәгалә коткарган Фиргавеннән дип. Һәм без шушы көнне зурлап тотабыз ураза дип. Безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям безнең Муса алейһиссәламгә хакыбыз күбрәк дип, һәм бу көнне мөселманнарга кушкан ураза тотырга. Чөнки бу көнне Аллаһ Тәгалә коткарган Муса алейһиссәламны. Шуңа без инде бу көнне зурлап, бүтән бу вакытта бу көнне булган вакыйгалар да бар, иң мөһиме дип саналайны шушы Муса алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә коткарган Фиргавеннән. Һәм инде яһүдиләр тота торган булганнар 10-сы көнне, безнең шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтеп калдырган, яһүдиләрнең гамәлен түгел кабатламас өчен тотырга кирәк. Я 9-ы Мөхәррәм аеның 10-сы, яисә 10-сы 11, 2 көн арттырып торган була. 2 көн икән, 2 тапкыр безнең мөмкинчә савапларыбыз күбрәк була. Шуңа инде монда бер дә куркып калырга кирәк түгел, 2 көн дип. 2 көн тотырга һәм савапларны арттырырга мөмкин була безгә. Һәм инде икенче бу тагын зурлыгы бу көннең, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хәдисендә килә. Бу көнне кем ураза тота, Ашура көнендә аның алдагы елгы гөнаһлары кичерелер дип өметләнәм дигән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм без дә өметләнергә кирәк инде тотырга бу көнне уразаны. Һәм тырышырга кирәк инде өметләнеп тотырга бу көнне. Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерер дип. Кемдер әйтергә мөмкин, тагын бер информация миңа килеп җитте, тагын миңа мәшәкатьләр артты бу дин белән дип инде. Әле генә тотып бетергән Рамадан аеның уразасын, һәм менә тагын бер килеп чыкты, өстәмә миңа бер ниндидер гамәл. Рәхәтләнеп кенә киләсе елга кадәр ял итәм дип уйлаган идем, тагын бер кирәк икән әле ураза тотырга. Һәм кайсы кеше кабул итә, Ашура көнен һәм безнең бар бит инде сөннәт уразалары понедельник, дүшәмбе һәм четверг, пәнҗешәмбе көнне тотырган уразалар да бар, сөннәт уразалары. Һәм айның 13-14-15 айның уртасында ак көннәр дип атала, ай тулы булган чакта тотырган уразалар. Кемдер аны кабул итә, миңа ниндидер өстәмә вазифалар бигрәк кыен икән бу дин дип. Моны кабул итәргә кирәк, бу мәҗбүри түгел. Бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән мөмкинчелек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә күрсәткән, ничек итеп без Аллаһ Тәгалә якынларга мөмкин. Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан безгә җиткергән хадисе бар. Ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аркылы җиткән кутси хадис. Бу Аллаһ Тәгаләнең
безгә әйтәсе килгән сүзләрне пәйгамбәр үз сүзләр белән җиткергән дип атала инде хадис, кутси хадис, изге хадисларның берсе. Анда әйтелә, әгәр дә минем кулым миңа якынаяр өчен мәҗбүри гамәлләрдән, мин кушкан мәҗбүри гамәлләрдән тыш нәфил, өстәмә гамәлләр, мин аны яратсын өчен өстәмә гамәлләр кыла икән, әлбәттә мин аны яратырмын дип Аллаһ Тәгалә җиткерә. Бу бит инде бик зур дәрәҗә. Мәҗбүрләрне без үтәдек, Рамадан ай уразасын тоттык. Аллаһның рәхмәте белән тотып чыгарга мөмкинлек бирде. Укыйбыз фарыз намазларыбызны, кем хаҗга барып кайтты, закатларыбызны түлибез һәм безнең кала мөмкинлек bütün тиешле гамәлләрне кылгач, өстәмә гамәлләрне эшләргә. Һәм без аны эшләргә тырышабыз инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, Аллаһ Тәгалә безне яратсын өчен. Бу бик зур дәрәҗә, аны кулыбыздан чыгартмаска без тырышырга кирәк. Әгәр дә безне Аллаһ Тәгалә ярата икән, безнең кыямәт көнендә хәлебез күпкә җиңеләячәк. Һәм кыямәт көндә ахирәттә генә түгел, бу дөньяда безнең хәлебез җиңеләячәк. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә яраткан кулларында сынаулар җибәрә. Алардан башка каян беләсең, чын күңелдән кеше Аллаһ Тәгалә ышанамы яки әйтү генә бит җиңел, аны бит инде гамәлләр белән дә күрсәтергә кирәк безнең Аллаһ Тәгалә инанганны, аңарга иман китергәнне. Шуңа шул гамәлләрнең берсе инде ул өстәмә нәфил гыйбадәтләр кылу. Һәм сынауларны Аллаһ Тәгалә әлбәттә безгә җибәрә, ләкин сынаулардан чыгу юлларында үзенә яраткан бәндәләрне Аллаһ Тәгалә җибәрә. Чөнки ул рәхимле, шәфкатьле. Ул үзенең кулларына яхшыны гына тели. Сынаулар җибәрә, карый, без ничек бу сынаулардан чыгырбыз. Кабул итә белербезме? Аллаһ Тәгалә шөкерле булырбызмы? Бер Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итербез дугаларыбыз белән. Әгәр без Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез, чыгуларын күрсәтеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылабыз, булган бүтән нигъмәтләребезгә, мөмкинлекләргә шөкер кылабыз. Чын күңелдән ышанабыз, Аллаһ Тәгалә безгә әлбәттә ярдәм итәр дип, шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә чыгуларын күрсәтәчәк. Без аңарга инанырга тиеш, иман китәргә тиеш. Менә бу мөмкинлекләрнең берсе, гамәлләрне кылу бу инде Гашура көне. Бу көнне я 9-ы, 10-сы, я 10-сы, 11 көне тотсак, ураза бу инде безнең пәйгамбәр сүннәтенә туры килә торган гамәл була. Сорау килеп чыга, бер генә көн тотсам. Әгәр дә кеше булдыра алмый икән, 2 көн, 1 көн тотса да күпмедер Аллаһ Тәгалә тарафыннан савабы булыр дип ышанырга кирәк. Ләкин дә ул җиренә җиткереп килеп чыкмый, җиренә җиткереп тулысынча үтәсе килә икән сүннәтне, кирәк инде тотырга 9-ы, 10-ы һәм 10-ы, 11-е. Ниятебезгә карап Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлекләрне дә бирә. Чын күңелдән Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирер дип шуразан тотабыз икән, әлбәттә Аллаһ Тәгалә безгә ул мөмкинлекләрне бирер дип ышанырга кирәк. Һәм инде без бу гыйбадәтне кылып чыкканнан соң, иң беренче безгә сорарга кирәк, Аллаһ Тәгаләне кабул кыл дип. Иң беренче кабул кыл дип сорарга кирәк. Гыйбадәт кылу гына аны Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул булу да кирәк. Иң беренче чын күңелдән кабул кыл дип сорарга кирәк. Һәм инде дугаларның кабул була торган вакытларның берсе урзат тота торган кешенең дугасы кабул була. Һәм инде бигрәк тә аның кабул була торган вакыты ифтар вакыты, авыз ачу вакыты. Бу вакытта чын күңелдән Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать, һәм без күңелебездән сизәбез. Аллаһ Тәгалә безнең арабыз якыная икән, Аллаһ Тәгаләгә таба без якынаябыз икән, безнең йөрәгебез сизә, күңелебез сизә. Без дуга кылганда аны сизәбез. Мөрәҗәгать иткәндә чын күңелдән кылабыз дугабызны һәм сизәбез, без Аллаһ Тәгалә якынайганыбызны. Һәм менә бу урзан тотып чыкканнан соң ифтар вакытында кылган дуга bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etip kaldırgan onun sözleri hadisinde kile bu vakitte dua kabul bulur deyip ышандырып kaldırgan bizge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şuna indi biz tırşığa tiyiş bu mümkünçülükten faydalandırga ya 9'ı 10'sı ya 10'ı 11'i günü Gaşura günü 10'sı 11'i 9'ı 10'ı 10'sı 11'i Muharrem ayının 9'ынчы 10'ынчы 10'ынчы 11'inчі günlerinde tutsak iki variantın birisini özümüzge qaysı söylesak Үзебез өчен күп кенә яңа мөмкинлекләр ачачакбыз. Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирсен шушы гыйбадәтне кылып чыгарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.